мишәр, мишәр дип, вот сез кабатлыйсыз, үзгәләре кабатлыйлар. Безнең якларда без мишәр сүзен бала чактан бөтенләй белмибез. Үскәч кенә ничектер каядыр Казан татарлары белән, башкортлар белән аралашканда гына беләбез без икән мишәрләр. Мәсәлән, мин үзем иртә белдем мишәрлекне. Чөнки 4 класста укыганда, январь аенда безнең укытучыбыз Наилә апа Тимкаева Казанга барды. Анда повышение квалификации дип, 2 атна укып килде. Килде дә йөзе төшкән, төсмере юк. Безгә әйтә, оланнар, Казанга барсагыз, белегез, безне анда мишәр диеп әйтәләр икән. Без сорыйбыз, ни, кемнәр алар мишәрләр? Чөнки без белмибез. Ул әйтте, без икән мишәрләр. Шуннан бу мишәр, мишәр сүзен кабатлау вот безнең өчен, безнең якларда ничектер сәер тоела. Чынында без татарлар, борын заманнан татарлар булганбыз, кимендә 14 гасырда. Алсаң, Кодекс Куманикус дигән сүзлекне, 1303 елгы сүзлек, анда Алтын Урда халкының, куманнарның, теге Европада куманнар дип әйткәннәр, урыслар половецлар. Без хәзер кыпчак дип әйтәбез. Анда язган, шул куманнар үзләренең телләрен шулай әйтәләр. Татарчы дип язган һәм татар тил дип язган. Күрәсезме? Ул вакыт тук 14 гасырда безнең борынгы бабалар үзләрен татар дип атаган, татар теле дип сөйләгәннәр. Һәм бу чыннан да бик дөрес фикер, әйе. Монда диалект белән милләтне бутарга ярамыйдыр. Менә күп очракта бутау китә шул, әйе. Мишәр сүзе каян чыккан соң? Сез беләсез бит, качан Башкортстан территориясенә килә башлаганнар Мещера ягыннан татарлар, мещерский татар, татары дип әйткәләр, аларны урыс чиновниклары әйткән. Кыскартып мещеряк дип әйткәннәр. Андагы местный татарлардан айырыр өчен, мещеряк. Әйе, без моның турында, әйе, Ирек әфәнде, аерым тапшыру ясаган идек, әйе, бу темага. Кыскартып әйткәннәр, мишәр.